Әгәр дөнья картасын ачып күзеңне йомып бармак белән төртсәң, һәм шул төрткән җирдә татарлар яшәгәнлеге ачыкланачак. Татарлар кайгына сибелеп яшәсәләр дә, үзләренә тиң ярны икенче парын үз диненнән, үз милләтеннән булган кешене сайларга тырышалар, ягъни татарны сайларга тырышалар. Һәм бүгенге героебыз да татар кызлары белән танышырга дип хәтта Мәскәү каласыннан килгән. Эфирда син минеке, мин синеке тапшыру, һәм без башлыйбыз. Безнең бүгенге героебыз татар эстрадасында гына түгел, Россия шоу-бизнесында да кайнаган егет диджей Радик. Кушкар йолдызлыгы астында туган, Мәскәүдә яши һәм иҗат итә. Татарстанда да аны бик яратып каршы алалар. Гел кеше күз алдында булган төнге клубларда эшләүче егет мөнәсәбәтләргә нокта куйганда дусларча аерылышыны кулай күрә. Чын-чынлап гашыйк булып, гаилә корырга тели. Ерак араларны якын итеп, Мәскәүдән безгә бүген кунакка диджей Радик килде. Радик, сиңа кызлар эзләгәндә без инде интернетта үзенә күрә бер кастинг оештырдык. Синең белән танышырга теләгән 3 кыз бүген менә биредә утыралар. Иң элек, сәлам кызлар. Шын татарча әйтеп күрешегез әле. Иң элек инде әйдә кызлар белән танышып китик. Беренче кызыбыз Ләйсән. Ләйсән күрен әле. Ләйсән, димәк, 23 яшь, йолдызлыгы буенча үлчәү, Казан кызы, актриса, татар киноларында уйнаган рольләре бар. Романтика сюрпризлар ясарга ярата, шуңа күрә сөйгәнен гел сөендереп торачак. Ә ул егет иҗади, матур, хатын-кызны хөрмәт итә торган булырга тиеш. Хыялы, озакка сузмыйча гаилә кору. Ул үзен моңа тулысынча әзер дип саный. Карарбыз. Карарбызмы? Менә кичкенә генә мәгълүмат укып киттем бит инде Ләйсәнгә. Әлеге мәгълүмат туры киләме Ләйсәнгә? Ничек уйлыйсың? Булай караганда Туры килә. Туры килә, елмаеп кына торган нәкъ шын артист инде. Ярый. Икенче кызыбыз Рауилә. Рауилә ул безнең икенче блондин кызыбыз, менә Зөлфәткә якынрак кыз. Каршысында утыра торган мин. Нәкъ шулай. 20 яшь, ул кыз без йолдызлыгы астында туган, Әгерҗе районыннан, шибәр туташ икътисадчы һөнәрен үзләштерә. Ялганны сими, машина йөртергә ярата. Рауиләнең әлегә чын-чынлап гашыйк булганы юк. Ул үзенең баһадирен шибәр, акыллы егетне әле очратмаган. Шулай. Өченче кызыбыз безнең Айгөл, 19 яшь аңа. Кызла йолдызлыгы астында туган, Айгөл безнең инде аңлаган ишедә уртада утыра. Мәркәзебез Казаннан табигатьнең һәм кешеләрнең матурлыгын фотосурәткә төшерү иң яраткан шөгыле. Менә шундый яраткан шөгыле бар. Чын мәхәббәтне исбатларга кирәкми, гашыйклар аны үзләре сизәргә тиеш дип саный. Үзенең киләчәген бәхетле гаилә яраткан ире, балалары белән күз алдый. Ничә бала? 3 бала дип күз алдыйсың. Кемнәр ул, малайлар, кызлар? 2 малай, 1 кыз. Нигә шулай 2 малай? Нигә 2 кыз, 1 малай? Ну, малайлар, чтобы сеңелләрен карап тордылар. Һәм аны якласыннар дип әйтә. Радик, синең өчен күпме ул 3 бала, юкмы? шулай җитәрлек. Әйбәт кенә. Мәскәү өчен. Мәскәү өчен Мәскәү ул Кытай түгел, анда 3 балада, 4 балада ярый. Кытайда гына ул ярамый, 2 баладан артык. Хәзер инде без сорауларга күчик. Радик, синең үзеңнең әзерләп килгән сорауларың бардыр кызларга. Рәхим ит, нинди сораулар бирәсең? миңа күбрәк ошый шундый кызлар тәртиптә, чисталыкта, тәмле ашлар пешереп, иреңне тештән тигә каршы алырга булсын. Менә сез нәрсә әйтерсез? Чын татар кызлары. Әлбәттә, хатын-кыз шундый булырга тиеш инде, ул ирен каршы алыр. Син актриса, режим дигән әйбер юк, әйбәт. Мәсәлән, кич белән спектакль манда, яисә инде башка. Иртә белән йоклыйсың. Менә бу очракта ничек чыгарга кирәк? Шуңа күрә мин әйтәм бит инде, иҗади кеше кирәк миңа дагын. Ул да шундый темпта яшәп, икәү бергә бер темпта яшәргә. Айгөл? Мин үзем ашарга пешерә беләм. Мин нинди генә профессиядә эшләмәсәм дә иремне көтеп утырырым, аны ашарга әзерләп, иртән уятып, шулай. Азатып. Нинди ашлар пешерә беләсең? Нинди телисең, шундый пешерә беләм. Шәк-шәк, гыбадия. Шпешмәк инде. Мин менә бер кеше иҗат белән шөгыльләнсә, хатыны яки ире иҗат кешесе булуын теләмим. Алар барыбер ничектер туры килмиләр инде. Ул семьяга да вакыт җитми, ә бер кеше барыбер семьяны алып барырга тиеш. Хатын-кыз алып әни дә балаларын да үстерергә, ирен дә
көтіп, үйде ошо әзірлеп, аны қаршылап тұрған тишти бүйді. Бу идеал вариант дип саныйсың сен. Яхшы. Ижад кешесе белән яшәгәндә ничектер аның тормышын яшисең, неме? Үзеңә инде вакыт та калмый, ничектер менә әгәр Радикны сайлыйсыз икән, сезгә инде Радикның иҗатында кайнарга, аның тормышында кайнарга туры киләчәк. Сез моңа әзерме? Мәскәүгә минем белән Әлбәттә, укырга керергә теләгәнем как раз. Син шуның өчен килдең мондаймы? Миндә бүген 2 канатлык машина көтә. Әйе. Да. Тагы бер билет бар. Кем белән барырга Кем Радик белән син әгәр дә егетең инде икенче чит шәһәргә китә икән, бар эшеңне, укуыңны ташлап инде аның белән китергә әзерме? Әгәр дә яратсам, шын-шын алны то китердем. Мин бұл сұрауға әлі нақлап жауап бере алмаймын, мен китмәс едім дейм. Егет өзі де қайтала бит. Әгәр дә менә мәсәлән, бигрәк тә инде чыгып китәләр хәрбиләр, әйбит. Хәрби кешеләр, алар төрле Рәсәйнең төрле пишмакларына җибәрәләр, алар шунда ничәдер ел яшәгәннән соң яңадан күчәләр. Менә андый тормышка, шундый кешегә гашыйк булсагыз, Әгәр дә яратасың икән, китәсең инде. Без шул турыда сөйләшәбез. Без яратмасаң, ул турыда сөйләшмибез. Бездә безнең тапшыруда андый бер юк, теге русча әйтсәк инде расчетливый дип теге андый гаиләләр турында без сөйләшмибез. Без сөйләшәбез. Бар тик Луиза ышанган, сез барыгыз ышанган мәхәббәт турында. Китәсең демәк. Тагын сорауың бармы, Радик? Барысы да әзер китәргә, Радик. Тагы бер сорау. Минем эшемә, профессиягә ничек карыйсыз? Әйе, менә Радик бит инде ул диджей, бит төнге клубларда уйнарга кирәк, төрле шәһәрләргә йөрергә кирәк. Кай вакытта, мәсәлән, әгәр дә сез бергә буласыз икән, әгәр дә тормыш иптәше булсагыз, менә күз алдыгызда китерегез. Төнлә сез караватта үзегез генә йокларга ятасыз, әйе бит. Төн уртасында инде кайтып керә, клуб төтененә сасып, Монда помада. Әйе, помадалар, әйе. Әле анда һаман да ул синең кырыеңа ята, һаманнан клубның шундый тавыш килә колагыннан, әйе. Менә бу очракта ничексез, әзерме шундый әйбергә? Һәм бу очракта нишләргә кирәк хатын-кыз өчен? Һәм менә Түзәргәме, юкмы? кызлар ягыннан да бит инде игътибар әз түгелдер, Радик. Менә моңа ничек карыйсыз? Мин шуны әйтә алам, мин үземә ышанам һәм әгәр дә егет мине ярата икән, ул барыбер бүтән кызлар әлбәттә карый инде, кызлар әлбәттә аның белән елмаешып, ул мине яратса, ул барыбер минем яныма кайта яшәргә. Көнләшми ул. Мин дә Ләйсән белән килешәм. Яратса, ышанса, мин горурланыр идем. Ул бит барыбер минем белән була. Кызлар аны ярата, димәк ул мине сайлаган. Сиңа плюс була, да? Әгәр дә шул соң кайту дисәң, мин аның белән бергә барырым. Янында саклап утырырым монда. Шәйләр ясап. Алмаса, Алыр. Яратса алыр. Olmasa нишләсен, дөрестән дә? Өйдә көтәм инде. кызлар, егетләр, мине гафу итегез, мин Мәскәүдә туып үскән малай, шуңа күрә татар телен бераз начарак беләм. Алай булса да инде бүген Радик килгән нәкъ татар кызлары белән танышырга дибиме? Инде шын безнең Казан татар кызлары сине татар теленә өйрәттерде. Киләчәктә алай булса. Без инде шундый теләктә сынауларга күчик. Радик, инде син шын татар кызы эзләп килдең, татар кызлары алар үзләренең егетләрен, ирләрен дип әйтик инде, тәмле ризыклар белән сыйлыйлар име. Һәм тагын бер татар кызына хас булган сыйфат, алар кул эшләренә оста. Беренче тапкыр без инде биремне алдан кызларга әйтеп куйдык, һәм инде алар бүген әзерләнеп килделәр шигырьгә. Синең исемеңне. Инде күреп торам, иләрендә берничә хәрефләрен чигеп тә килгәннәр. Димәк, хәзер инде аларга бар тик дәвам итеп бетерәсе генә кала. Хәзер без синең белән кызларның ничек чиккәннәрен күзәтәчәкбез. Син әзерме моңа? Әзер. Нәрсә чигәләр дип тә сорамыйсыңмы, Радик? Булай да күрәм. Нәрсә? Диджей Радик монда Ләйсән. Айгүлне күрмим анда.
Шулай ук синең исемеңне. Димәк, бирем шундыйрак иде, кул яулыкта инде Радик исемен шигергә. Инде бу кул яулыкны аннан соң кызлар сиңа бүләк итәчәкләр. Шуңа күрә әле син тапшырудан бүләкләр белән дә китәчәксең. Кызлар, сез ничек уйлыйсыз? Миңа ниндирәк кыз туры килә? Аны шалтыратулар белән кирәкмәгән барлык булган сүзләр дә борчымый торган. Әйе. Артык кирәкмәгән әйбер белән борчымый торган кыз. Дөрес. Иҗат кешесе кирәктер дип уйлыйм. Идея торырга кирәк үзе төннә дә гел эштә булгачтын. Шулай ук тәртипле, тыйнак, ашарга пешерә торган һәм бераз усалрак кыз кирәк. Усалрак, ни өчен усалрак? Белмим, шулай тоела. Нык түгел, бераз азрак. Тора торган идеме кыз? Әйе. Бераз заноза булып кебек. Сиңа элекеге заманда кызлар, егетләр армияга киткән вакытта бүләк иткәннәр бит шуның шикелле, Радик. Сакла, югалтма, өеңә алып кайт. Минемчә, без бөтенебездә бүген Радикны озатырга барыбыз вокзалга һәм бу кул яулыклар безгә кирәк булачак әле, әйме? Айгөл, сиңа кушабыз. Менә инде сиңа шундый кичкенә генә кул яулык, сакла аны. Рәхмәт. Радик. Просто Радик. Просто Радик һәм йөрәк бар тагын. Инде Равилә сиңа да шира җитте. Инде шу яулыкны сиңа бүләк итәм. Мин истәлеген итеп сакларсың. Әйтәсез син юкмы? Юк. Мотормы? Бик Мин мотор. искә төшереп торырсың. Авыр булмадымы кызлар? Юк. Бик кызыклы. Менә. Булар бит уңган кызлар. Уңган кызлар, әйе. Аларга авыр түгел. Өчесе дә уңган кыз, ләкин сиңа хәзер нәтиҗә ясарга кирәк, һәрберсенә бәя бирергә кирәк. Менә әгәр дә без, менә хәзер үзеңне хис ит, хезмәт дәресендә кебек, син хезмәт дәресе укытучысы, һәм менә кызлар сиңа үз эшләрен алып килделәр. Ничәле куяр идең һәрберсенә? Ши кызыбыз икенче кызыбыз һәм өченче кызыбыз. Бишлек. Бишле барсына да. Барсына да. Ә минусын, плюсын. 5 плюс белән, 5 минус белән. Монда минуслар юк. Монда минуслар юк. Күрмим. Димәк, безнең бүген инде хезмәт дәресеннән барлык кызларыбызга да без бишле куябыз һәм инде алга таба дәвам итәбез. Чираттагы конкурсыбыз безнең Радикка туры бәйле конкурс, ни өчен дигәндә, аның һөнәре белән бәйле конкурс. Кызлар, сезгә хәзер безнең тавыш операторы тәкъдим итәчәк һәр берегезгә 3 көй. Сез инде Радикның иҗатын белгән кешеләр буларак, ни өчен белгән кешеләр буларак дип әйтәм, чөнки сез инде үзегез сайтта үзегезнең кандидатурагызны тәкъдим иттегез шушы тапшыруга килер өчен, һәм инде сез аның иҗатында беләсез дип ышанып калам. Без икебез дә ышанабыз, Радикта инде бик шатланыр иде, әгәр дә сез нәкъ менә ул иҗат иткән көйне белсәгез. 3 җыр көй тәкъдим итәчәк тавыш операторыбыз. Шул 3-нең берсе Радик иҗат иткән көй. Шуның сез инде аны белеп алырга тиеш. Көйме ул, яисә инде аның куллары белән эшләнгән аранжировка булырга мөмкин. Шуңа күрә кемнән башлыйбыз беренче? Әйе. Ремиксмы ул, яисә инде менә аранжировка, ул үзе иҗат иткән, үзе эшләгән. Кемнән башлыйбыз? Кем беренче, кем әзер? Әйдә, уртадан башлыйбыз. Димәк, беренче көй. Син әзерме җавап бирергә? Булды, тавыш операторы туктаттык. Инде 3 көй яңгырады. Шушы 3-нең Беренчесе DJ Радикка. Беренчесе Радикныкы дип саныйсың. Нинди җыр? Кем җырлый? Сүзләрен кем язган? Яли иркәм кара-кара. Карасаң күземә генә, булам үзеңә генә. Җырлап кара. Бәлки искә төшер.
Ярый, ул бит инде билде, жырның исемен билде. Ким жырлаганы? Гөлнара Тимиржанова. Әйе, шул. Иң мөһиме, әлеге жырны Радик эшләгән. Шулай беренче ул дөрес җавап бирде. Молодец, котлыйбыз сине. Алкышлар. Икенче кем? Ләйсәм. Син хәзер үк җавап биргән. Тавыш операторы туктат. Безнең Ләйсәм шундук туктатты. Мен дип беләм ди, кайсы беренчесеме, икенчесеме? Икенчесе. Икенче. Безнең тавыш операторы бик клубларга йөргән ярата торган кешегә охшаган. Менә бит инде клуб музыкалар. Икенчесе. Икенчесе син Радикны дип уйлыйсың. Һәм Дөрес. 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 Дөрес, котлыйбыз сине. Молодец. Молодцы кызлар, безнең өчесе дә инде төгәл белделәр. Шуннан да иҗатыңны яратар икән. Дөресен әйткәндә, мин беренчесен, икенчесен белдем. Менә өченчесен теге икеләндем. Тукталым әйтәм, кайсы беренчесе микән, икенчесе микән дип уйлап тордым. Менә кызлар, молодцы. Молодцы, рәхмәт сезгә. Инде без шушының белән хәзер бу конкурсыбызны төгәллибез. Син канәгатьме? Ничек канәгать булмыйсың инде? Синең җырларыңны өчесе дә белсен дә канәгать таба алмады. Чиратага конкурска күчәбез. Чиратага конкурс минем өчен әлегә ят. Шуңа күрә мин инде кызлар сезгә ничек төрергә икәнен дә, нәрсә эшләргә икәнен дә аңлатып бирә алмыйм. Минем күргәнем бар, баланы ничектер төрәләр. Бит. Һәм сезгә шушы процедураны үтәргә кирәк булачак. Мин әйтә алмыйм, кайсы ничек яхшы төрелгән була. Шуңа күрә мин теге билгедә куя алмыйм. Моны билгене куяр Луиза. Белмим ул ничек куяр. Аның үзенең дә әле балалар юк дип беләм. Мин юк бит. Кем белгән. Шуңа күрә әйдәгез кызлар, башлыйбыз. Сезгә шушы балаларны төрергә кирәк. Фәдәсен өйрәнәтеп, тиздән сиңа да шул процедураны. Мин менә шуңа күрә монда килдем дә инде карап торырга дип, өйрәнергә дип. Әйдә кызлар, башладык. Ничегрәк? Башы белән бергә төрергә кирәк кызлар. Яна тончыкмыймсың аннары башы белән бергә төрергә. Башы бите бит инде аның тышта каладыр дип уйлыйм. Башын. Шунысы кызык, кызлар менә моны каян белергә тиешме? Кызлар бармы сезнең сеңелләрегез, энеләрегез? Ләйсән, син төргән бармы? Бар? Бармы? Бу конкурсны кызыгайтырга кирәк иде, менә калса Радикны төрергә. Зуррак простыня алып килеп. Бау. Лента. Лентасы юк. Менә. Лентасыз гына. Ай. Чиктер шулай. Әйбәтләп төрегез. Булдымы соң бу? Бу инде теге шәркиләр булса, шәркиләрдән байып каплап куйган икән. Конкурсның икенче өлеше ул менә төрелгән балага бишек җырын җырларга кирәк. Синнән башлыйсың. Ой. Әйдә. Теге яктан башларгадыр, мин гел беренче башлыйм. Әйдә уртадан башлап булып алыр. Әйдә. Мин бик җырларга минем сәләтем юк. Мин Алла бирсә, Радикның җырларын гына җырлатырмын. Шуңа мин шигырь гына сөйлим. Әйдә. Йокла, йокла, йом күзең, йом күзең йолдызым. Кичен йокламаганга, елап үтә көндүзең. Әйбәт. Син нишләтерсең? Уяла әле, улайда. Айгөлгә сүз бирик. Инде җыш түгел, кайтып. Шигырь кебек кенә инде зрак. Җырлайчы. Әлли-бәлли итәр бу, мәдрәсәгә китәр бу. Үсеп, белем алып биткәч, галим булып үсер бу. Әйдә Ләйсән. Әлли-бәлли киләрмен, хикәяләр сөйләрмен, бәхетле бул диярмен,
Сиңа теләк теләрмен. Зөлфәт тә йоклап китте. Молодец, рахмат. Бик зур рахмат. Шулай итеп, кызлар безнең миңа калса бөтенесе дә шушы конкурста үзләренең бөтен осталыкларын күрсәттеләр. Молодцы. Берсе дә теге мин белмим дип тормады. Бу конкурста беренчелекне кемгә бирәсең соң? Ләйсәнгә. Ләйсәнгә. Афәрин, Ләйсән. Афәрин. Хәтерләсәгез, кызлар инде Радикка үз бүләкләрен тапшырдылар, шигелгән кул яулыклар тапшырдылар алар Радикка, ләкин бүләкләр әле моның белән генә бетмәде. Менә кызлар тагын Радикны инде үз бүләкләре белән шатландырырга булды. Һәм хәзер беренче кыз нәрсә әзерләгән икән, шуңа кусалар. Радик, сиңа милли ризыгыбыз чәкчәкне бүләк итәм. Чәкчәк кебек татлы телле, йомшак күңелле бул. Шушы син минеке, мин синеке тапшыруын исеңә төшереп чәй Зур рәхмәт. Үзең кебек матур. Монда язылу да бар. Радик дигән. Рәхмәт сиңа. Кул яулыкка гына түгел, хәтта чәкчәккә Радик дип язган. Язып була икән. Була икән һәм язган икән. Һәм инде безнең икенче бүләк чираттагы кызыбыз, бу инде соңгы конкурсның нәтиҗәсе инде бу. Инде шушы бүләкләү белән ахыр чиктән инде соңгы тырышлыкларын куялар кызлар. Менә икенче кызыбыз безнең нинди нәрсәләр әзерләп килгән икән кыз салыйга. Браво! Браво! Радик кына түгел, Зөлфәт тә күзен алган тора. Ничек күзең аласың инде шундый биюдән һәм шундый кызлардан. Инде без мине фикерләрем чалып бетте, шуңа күрә мин әйдәгез, шундый өченче бүлеккә күчегән. Радик, мин белүемчә, Радик безнең бик кешегә ярата. Һәм хәзер аны чәкчәге дә бар. Менә сиңа Төркиядән махсус кайтылган шундый шиная. Шөкрө бар, чәкчәге бар, Шәрик кызы бар. шәрик кызы бар. Тагын нәрсә кирәк? Чәкчәк белән ашап, бию карарга. Союз гына калды инде хәзер. Союз калды. Иң авыры хәзер Радик өчен иң авыр мизгелләр, иң авыр минутлар, кызлар өчен иң дулкынландыргыч мизгелләр, ул да булса инде сайлау. Хәзер Радик кемгә йөзеген салыр икән? Радикны да парлы иттек бит. Барлы итү өчен мин чыннан да шат. Әмма ләкин без бит Казаннан бер кызны югалтырга мөмкинбез. Онысы да бар. Менә кайсын югалта алабыз. Менә шуңа күсалыйм. Әйдә күз салыйгын. Исән белән Радик пары туды безнең бүгенге тапшыруыбызда. Без шиксез шат, инде алар киләчәктә пар булып калырлармы, әллә инде дуслар гына булып калырлармы? Иң мөһиме, без аларны таныштырдык. Сезнең белән ярты сәгать дәвамында һәр вакыттагыча син минеке, мин синеке тапшыруның иҗат төркеме. Зөлфәт Зинуров һәм мин Луиза идем. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.